Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Күкәл авылында яшәүче әтиебез Гайфетдин Сәйфи улы Мансуровны 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Кадерле әтиебез, сине юбилеең белән тәбриклибез. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, рәхәтләргә һәм рәхмәтләргә төренеп, хәвеф-хәтәрсез имин тормышта әниебез белән һәр якты көнгә сыйнып, безгә олы терәк булып, бергә озак гомер кичерергә язсын. Бүген синең юбилеең, әти, 60 яшең Ходай бүләге. Син салучы шушы йорт нигезен әни өчен тормыш терәге. Син йөрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен, күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Бер кайчанда авыр сүз әйтмәдең, киңәшләрең булды үтемле, шуңадыр ул яшибез без, әти, кызартмыйча синең битеңне. Абынганда җайлап аңлатасың, сабыр төбе алтын икәнен. Син тамыры булсаң, без тармагы, җиргә бергә бүскән имәннең. 60 яшь ул ирләр өчен бары, картлык чырының якты язлары, әле алда шаулап торган гомер, оныкларның күңел назлары. Рәхмәт, әти, сиңа барсы өчен, тәрбиеңә, биргән назыңа, күңел тынычлыгы юлдаш булсын картлыгыңның якты язында. Әти, сиңа булган рәхмәтебез иксез-чиксез. Гаиләнең нык куллы хуҗасы син. Безнең өчен иң кадерле, изге, ягымлы, тырыш кеше, киңәшчебез, ярдәмчебез, таянычыбыз, шатлыгыбыз булып яшисең. Син булганда без үзебезне бәхетле итеп тоябыз. Синең нык җилкәңне, төпле киңәшләреңне, әтиләрчә кайгыртуыңны тоеп яшәү безгә бик рәхәт. Юбилеең котлы булсын, әти, шатлан, куан, елмай көл. Җирдә яшәү зур бәхет ул, яшәүнең кадерен бел. Җан рәхәте бирсен сиңа Ходай, тән сихәте бирсен гомергә, насыйп булсын әле озак еллар бергә гомер итәргә. Кадерле әтиебез, тормыш сынауларына бирешмичә, сәламәт булып, тынычлыкта, муллыкта яшә. Безнең игелекләрне генә күрергә насыйп булсын сиңа. Әниебез белән күп еллар янган гаилә учагын сүндермичә, кар канатларыбызны тигез кагып, кадерле кешеләр булып яшәгез. Һәр туар таң сезгә бары тик шатлыклар гына алып килсен. Иң изгетләр белән балаларың Илнар, Илнур, Алинә, киленнәрең Юля, Алинә, кияүең Рушан, оныкларың Аида, Тимур, Раян, Райхан. Бу теләкләргә әниебез Галия да кушыла дип тәмамлана котлау хаты. Şaqtan birli bizning uyda iң hürmetli kişi ətkəyim Urnak bulub onu hürmetlərgə İrətüşü buldu ənkəyim Qadirləuгә layıq bizning ətkəy Işanışlı gailə başlığı Tatu gümür itkəşətgə yənkəy İdə buldu yaşav şatlığı İdə bulsun yaşav şatlıqlar İr haqlarını haqlav kirəkdir Bir gizgən gailə uşaqların Ənkəylərdə saqlav kirəkdir İdə bulsun yaşav şatlıqlar İr haqlarını haqlav kirəkdir Bir gizgən gailə uşaqların Ənkəylərdə saqlav kirəkdir Әтиегіз ниләр әйтер диек Ялгышканда әнкәй кисәтте Ул үзеннән анылы итеп Безгә матур үрнәк күрсәтте Кичләр җитсә бәйрәм кебек иде Кичке ашка көттек әткәйне Хатын кызлар зирәклеге белән Бәйрәм иткән әнкәй яшәүне Өйдә булсын яшәү шатлыклар Ир хакларын хаклау кирәктер Бер тергезгән гаилә ушакларын Әнкәй
kirektir. Bir tirgizgen gayle uşaqların enkeylerdi saklaw kirektir. Ede bulsun yaşaw şatlıqlar, hir haqlarını haqlaw kirektir. Bir tirgizgen gayle uşaqların enkeylerdi saklaw kirektir. Bir tirgizgen gayle uşaqların enkeylerdi saklaw kirektir. Enkeylerdi saklaw kirektir. Biz şirattагы кытлау хатына күчәбез. Шәмәрдәндә гомер идүче әниебез Зияддинова Гөлсимә Рәкыйп кызын 70 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Сугыштан соңгы авыр елларда туган әниебез кичкенәдән әтисез кала. Балачага яшьлеге, ул чордагы балаларныкыннан берни белән дә аера алмый. Тормышка чыккач төп нигездә гомер кичерәләр. Каршы алып, озатып, барлык туганнарны хөрмәтләп яши безнең кешелекле, аш сугаста тәмле куллы әниебез. Кадерле әниебез. Әле ярый син бар әни, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә юбилеең белән котларга. Яшь әле бер дә бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә, яшь җирдә язгы гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Гомерләрнең кадерен белеп кенә яшь әле җирдә куанып, олы бәхет, тазалыклар телик, калган гомереңә җитәрлек. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә аз булыр күк синең хөрмәткә. Аяз булсын мәңге күңел күгең, без калабыз шушы теләктә. Кадерледән кадерле әниебез. Сине ихлас күңелебездән туган көнең, юбилеең белән тәбрик итәбез. Туар таңнарың тыныч, сәламәтлегең ныклы, гомерең бәхетле, озын булсын. Алда көннәреңдә дә тынычлыкта, муллыкта, авырмыйча, кайгы-хәсрәт күрмичә, безнең изгелекләрне күреп, игелекләрне тоеп, безгә ныклы терәк, тормышыбызның ияме булып, оныклар сөеп, озак яшәүеңне телибез. Әниебез, син безнең өчен иң кадерле изге кеше. Көчле, ихтиярлы һәм кешелекле, сабыр һәм юмар, ярдәмчел, изге күңелле, мәрхәмәтле кебек сыйфатларың белән бик күпләргә үрнәк булып торасың. Киңәшчебез, таянычыбыз булып яшисең. Мең-мең рәхмәт сиңа. Килер елларыңны сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән, бәрәкәтле мул тормышта яшәп үткәрергә насыйп булсын. Кадерле әниебез. Тормыш ул озын су кебек, ага да ага икән. Бер көн шулай 70 килеп ишекне кага икән. Каксын әйдә, керсен өйгә, кунак булсын түреңдә, ә син шатлан насыйп икән диеп, бу көнне дә күрергә. 70 яшым картлык килә дисең, борчылма син килгән картлыкка, исәнлекне күбрәк бирсен Ходай. Калган гомерең үтсен шатлыктан. Яратып зур хөрмәт белән улың Ирек, киленең Рәмзинә, оныкларың Алсу, Рөстәм, Сәмир, бу теләкләргә барлык туганнар да кушыла. Әнкәй җирдә иң зур кеше. Әлләнигә әнкәйемне гел сагынам үзелеп. Ара якын булса көндә кайтыр идем йөгереп. Аманап бак шәшкәдәдер безнең авыл бакчасы. Әнкәйдә саф күңелле теләр, безгә мәңге баксашы. Аманап бак шәшкәдәдер безнең авыл бакчасы. Әнкәйдә саф күңелле теләр, безгә мәңге баксашы. Bir barasa dünya yemge kumile Bullarımdan yollarıma şəşkəgülər sidiler Qamarab bak şəşkədədir bizning avlı boqşası Ənkəylə saf күңелле dillər bizgə məngə boqsaşı
Şatlarda ingelik Enkeylerge barasın Enkelende kadırlırık Jirdakimni tabasın Yüzlerindeki yaktılar Hatırlatta vay nurun Enkey jirdayın zur kişi Ol benim bir şatıcırım Yüzlerindeki yaktılar Hatırlatta vay nurun Enkey jirdayın zur kişi Ol benim bir şatıcırım Bak şaşkadedir Bizning avlı bakşası Enkede saf көңілі dillen Bizge mengi baksaşı Yüzlerindeki yaktılar Hatırlatta vay nurun Enkecirdeyin zur keşi Ol benim bir şatıcırım Enkeyde inzur keşi Ol benim bir şatıcırım Ol benim bir şatıcırım Ol benim bir şatıcırım Hürmetli televizor qarawchilarыбыз, şunun bilen Jırla Bulak tapşırığını tamamlayız. Sizge kişilerinin gemlisin, yollarının көңіллісін tileybiz. İsen inin bulığız.